Гасырларга сузылган традицияләрне яңарталар. Кукмара киез итекләре төбәк-ара халык иҗаты фестивале бик күңелле узды. Татарстан районнарыннан килгән катнашучылар төрле үлчәмдәге кышка аяк киемнәре киеп, шаян конкурсларда, спорт ярышларында катнашты. Бәйрәмнең күңелле мизгелләре киләсе репортажда. Кукмара итек басучылары бөтен илгә билгеле. Биредә киез ката җитештерү тарихына 150 еллар чамасы. Шәхси йортларында итек басучылар да байтак, ә фестиваль үзе бер могҗиза. Киез итекләрдә хоккей уйнау, капкага алка яки туп кертү, киез итекләрдә көрәшү, мәзәк тә, кызык та. Финалга барып җитү өчен һәр командага төрле номинацияларда үз осталыкларын күрсәтергә кирәк. Актерлык сәләте, конструкцияларның ныклыгы, һәр нәрсәгә иҗади якын килү мөһим иде. Безнең бу фестиваль безнең халкыбызның гореф-гадәтләренә кергән итек басуны саклап калу өчен безнең фабриканың 150 елдан артыклык тарихы булган фабриканың киңәюе безнең шушы фестиваль аңа зур үтәлгеч бирә дип әйтәсем килә. Кукмара киез итекләре фестивалендә Мамадыш командасы җиңеп чыкты, ә меңләгән тамашачы рәхәтләнеп ял итте. Киләсе фестиваль тагын бер елдан соң уза, командалар аңа тагын да яхшырак әзерләнергә вәгъдә итте. Алия Галиуллина, Дмитрий Второв, Ринат Сахибгәрәев, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Кукмара районы.